Безнең тапшыруга бик җылы эчтәлекле хат килде. Бүген балик булган көнен, 18 яшьлек матур гомер бәйрәмен Татарстан Республикасы Арча районы Мендюш авылында гомер кичерүче яшь егет Ринат Рамил улы Хамзин каршылый. Аны бу онытылмаслык тантанасы белән әнисе Адилә Садыковна, әтисе Рамил Рәшитович, абысы Ринат, яраткан абысы Марсель Рәшитович гаиләсе белән, әбисе Фәния Якуповна һәм барча туганнары да ихластан котлыйлар. Ринатыбыз, балакайыбыз безнең. Үсеп җитеп, егет булып җитешүенне сизми калдык. Алда сине бик күп яңа ачышлар, олы тормыш юлы көтә. Без ихластан сиңа исәнлек, саулык, жан тынычлыгы, уңышлар телибез. Бар максатларыңа да иреш балакаебыз. Без сине нык яратабыз һәм гел синең белән горурланып яшибез. Сине кулга алган мизгелдән үк без белдек, киләчәктә безнең ышанычыбыз, терәгебез һәм горур нәсел дәвамчыбыз булачагыңны. Зинхар Раббым, тискәре юлга басарга язмасын. Дошманнардан үзе аралап, фәрештәләр канаты астында йөртсен. Әгәр тормышта авыр хәлләр очраса, аптырап калма. Бел, сиңа һәр чак ярдәмгә ашыгырлык без туганнарың бар. Балакай, туган көннәрең, кабул ит изге теләк. Бездән сиңа олы сөю булсынчы иң зур бүләк. Юлыкма син дошманнарга, булсын дуслар янәшә. Һәр вакытта гел шатлыкка төренеп кенә син яшә. Бәхетләрең тулы сандык булып көтсен алныда. Гомерләрең бүгенгедән әйбәт булсын тагында. Кадерле Ринат Рамилевич, дөрестән дә 18 яшь ул гомернең иң күркәм мизгеле. Шушы дәртле вакытыгызда бар биеклекләргә үрләргә, максатларга ирешергә язсын. Бәхетле булыгыз, ә музыкаль күчтәнәш безнең тапшыруда сезнең өчен яңгырый. Kütüplerle alasın, şotanıplar kalasın. Tüleklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan günü ululekler, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Tuğan günü ululekler, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Yaxtı hiç күңеліңдә, бәйрәм туган көнеңдә. Дус туган якыннарың, котлый сине ул көндә. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, бәхетле киләчәкләр. Şatlanıp yaşa ələ, yaşanda yaşla ələ. Jırla biyib күңіл aşı, күңілнің şunday mələ. Tuğan gün ul büləklər, həm qanatlı tüləklər. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Tuğan gün ul büləklər, həm qanatlı tüləklər. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Kütüplerle alasın, şoplanıplar alasın. Tüleklerinin beylemin, tuğan
gün ol bo'laklar ham qanotli tilaklar nasib bo'lsin baxtli kelajaklar tug'an kun ol bo'laklar ham qanotli tilaklar nasib bo'lsin baxtli kelajaklar nasib bo'lsin baxtli kelajaklar